Якташыбыз Татарстанның халык язучысы Мөхәммәд Мәхдиев Курса атамасының аккышларга бәйле рәвештә килеп чыккан булуы мөмкин дип яза. Кайчандыр Курса болыннарындагы сулыкларда әлеге мәхәббәт кышлар күпләп туктала торган булган. Бүген Курса якларына барган кеше күлләрдә йөзеп йөргән аккышларны күреп хозурлана. Елдан-ел арта алар, оя кырып бала да чыгаралар. Әнә шулай табигать матурлыкларына сыкланып барып, Курса МТС ширкәтендә узачак сыер саучылар ясалма ырлыкландыру техниклары конкурсы узачак мәйданга килеп җиттек. Анда нәкъ аккышлардай ап-актан киенгән конкурсантлар бәйге башланганны көтә. Кызылъяр хуҗалыгында эшләйм. Минем инде сыер сава башлаган 18 ел. 15 яшымнан сыер саварга өйрәндем. Башта әни белән йөрдем. Аннан соң Ләши башладым инде. Хезмәт капкаларыма бик канәгатьмен. Аллага шөкер. Җитә. 50 сыер савам. 50сендә номерлар белән сыерларымны кайсы алынганында бөтенсендә белән. Без бу бәйгене бу юлы табигатьнең матур кычагында бәйрәм рухында үткәрергә булдык ди район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең терлекчелек бүлеге киңәшчесе, ярышның баш хакимдары Роберт Хайретдинов. Хәерле көннәр, безнең кадерле терлекчеләребез, хөрмәтле терлекчеләребез. Инде менә елдагыча инде безнең нәрсәгә кирип китте. 15нче елдан бирле традициягә кирип китте. Инде безнең 10 ел изелеп торган иде. 5нче елдан. Яңа да 15нче елдан яңадан башлап җибәрдек. 20нче елда инде үзегез беләсез, коронавирус аркасында туктап торды бер ел. Мотор иттереп менә җәй көне терлекчеләрне җыеп, шулай иттереп бәйрәм иткән. Инде бу конкурс дигәчтә монда кырыс түгел бөтен әйбердә. Дөреслекне чыгарабыз. Кем җитез, кем уяу, кем үзенең хуҗалыкта беренчелекне күрсәткән, монда инде барыгыз да җиңүчеләр дип әйтик инде. Барыгыз да әзерләнеп килгәнсез, менә иртә белән регистрация үткәндә һәрберегезгә игътибар иттек, ак халаттан. Матур итеп киенгәнсез, бәйрәмгә дип әзерләнеп килгәнсез. Шулай ук сезгә нәрсә әйтәсе килә? Курыкмагыз, каушамагыз, җайлап кына матур итеп үзегезнең эштә булган тәҗрибәләрегезне күрсәтеп, матур иттереп менә катнашырга инде бүгенге бәйгедә. Сыер саучылар, технологлар, теория, практика буенча сынау үтәчәкләр. Һәр кайсына баллар куеп барыла. Шулай ук 2021 елдагы эш күрсәткечләре исәпкә алына. Узган елга шушы үткәрелгән конкурста катнашып, Северный хуҗалыгында булган идем, анда беренче урын яулаган идем. Аннары катнашырга туры килде республика конкурсында, узган ел анда тоже беренче, республика күләмендә беренче урынга чыктык инде. И менә хәзер инде быел үткәрелә торган конкурс инде бездә традиция шундый район буенча инде кайсы колхозныкы, кайсы хозяйствоныкы җиңгән, шул хозяйство үткәрелә. Менә быел инде безнең коллегалар килде безнең хуҗалыкка. И безгә инде хәзер инде шундый тәкъдим булды. Менә шушы быел катнаша торган менә Булат тагын тоже республика конкурсларында катнашкан җегет инде, тоже урыннарда яулаган җегет. Безгә тәкъдим булды инде менә монда быел уже хөкемдарлык белән, судейство белән нитергә инде катнашырга дип. Безнең бүгенге эшебез шушы килгән җегетләрне, кызларны хөкемдарлык итү инде. Безнең шушы менә конкурсларда республикада призовой урыннар алгачында безне быел инде тәкъдим ителде Россия күләм конкурска барырга. Шуңа күрә инде без монда инде хәзер инде әзрәк кенә башкаларга да шанс булсын дип, без инде катнашабыз судейство белән инде. Ну, беренче менә безгә бирелгән йөкләнгән эш бүген, без инде лаборатория формасын менә монда китердек инде. Ну, лабораторияда менә ясалма капландыру технологлары ничек эшли, ничек эш тәртибен алып бара. Менә шуның буенча без судейство белән заниматься итәбез инде. Җегетләр действительно менә район күләмендә дә, аннары инде менә күренеп тора безнең республика күләмендә дә ел сайын урынсыз калган юк. Әзерлекләре әйбәт, арасында бар яңалары, бар инде аның берничә ел рәттән катнашканнары. Булай начар дип әйтмәсем, менә монда дальше инде күренәчәк.
bizden indi nişik buna talep ettiler, bizden nişik talep ettiler indi buna bu respublika konkurslarında, Россия konkurslarında biz şu aytib indi тоже qarab, şun dürüstlük bilen hükümdarlık ettiririz deb oylaymiz indi. Бәйгедә катнашучыларны район башлыгы Илшат Нуриев тәбрикләде. Җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Ул район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең яңа җитәкчесе Ленар Илсур улы Абдуллин белән таныштырды, уңышлар теләде. Бәйгене яхшы әзерлектә үткәрүгә Курса МТС ширкәте, авыл җирлеге, район мәдәният йорты үзешчәннәре зур көч куйган.